тарихи Актаныш районы. Кояш сездән беренче чыга башлый. Былтыр рәхәтләре монда килеп, республиканың беренче президенты Минтимер Шәриповичның нинди матур дип бюстын ачтык, авылларын карагыз. Мин быел дип әйтәм инде, былтыр булды, декабрьдә Башкортстаннан татар иҗтимагый үзәкләренең җитәкчеләрен монда алып килдем. Шушы очрашудан соң аларга сезнең авылларны, район үзәген күрсәттек. Менә һәрберсе карап, сокланып, ничек яшәгәнегезне, ничек эшләгәнегезне кайтып сөйлибез диләр. Хактан да бар бит. Бүтән яктан да түгәрәк. Субханалла, шуңа күрә менә әйтәм бит, бүтән яктан да шушы эшләрне. Аннары инде докладта да бик матур булды, Бөек Ватан сугышының 75 еллыгы. Без инде үткән ел соңгы героебызны җирләдек инде. Безнең Герой Советский Союзы Кузнецов иде, ул 95 яшына җитәр алдыннан 2 ай алдан үлеп китте. Шуңа күрә безнең әле ветераннар бар. Шуңа күрә аларга рәхмәтле булып эшләргә кирәк. Пандемия дигәчтән без инде аңладык, менә хөкүмәт күләмендә Россия президенты Владимир Владимирович үзенең указы нигезендә безнең балаларга 3 тапкыр акча түләү күчертте. Мин карадым, монда Актаныш нигезеннән 25 миллионга хәтле ул балалар, сабыйлар акча алганнар. Бик әйбәт, 5 меңме, 10 меңме тагын капланган, кабатланганмы. Бүген көндә аңа рәхмәт. Безнең президентыбыз инде әйтте, ярдәм күрсәтергә кирәк бөтен кешегә дип, үзебезнең партия Бердәм Россия нигезендә һәрбер мохтаҗ кешегә продуктовый набор дип әйтәбез инде. Аны халык белән сөйләшеп, нәрсә салырга, теге үзенең вакытында булсын, әйбәттә булсын дип, бик матур үзебезнең волонтерлар аша барсына да җиткерелде. Менә 21 ел инде хәзер февраль бара, сезнең яктан нык әзерлек була. Актан да быел Актаныш җирендә безнең без әйтәбез инде август конференция дип әйтәбез инде ныклап бара һәм менә булган әйберләрне күрсәтеп, бөтен республика, бөтен өлкәләрдән килә. Хактан да бу август конференциясын үткәрү һәрбер район өчен бер караганда бу экзаменда. Бөтен җитәкче килә, бөтен директорлар килә, актив килә, һәрбер килгән җиргә карап, авылларның, район үзәкләренең матурлыгын, яшелчәләр, теге табигать ягына чыккан бөтен ниләрне дип әйтәбез, аларны да карап, бөтен нәрсәне карап, мәктәпләр, балалар бакчалары, клубларга кереп, сезгә инде бер караганда билгедә биреп китәләр. Шуңа күрә ныклап, тырышып, эшләп, зур билге алырсыз дип мин ышанып калам. Менә теге быел инде без әле апрель айында халык саны алу буенча зур кампания үткәрергә тиеш идек, ләкин аны инде сентябрь аенда күчерәчәкләр, һәм безнең инде сентябрьдә Дәүләт Думасына сайлаулар була. Шуңа күрә ул депутат булу, үтү бик мөһим. Менә Альберт әфәнде утыра, теге кино караганда да, сөйләшкән вакытта да ул сезнең депутат, бөтен бер яктан үткән, белеп тора, авторитетлы депутат. Шуңа күрә аның мөмкинлекләрен кара бетереп, аның аша ярдәм алырга кирәк, закон кабул итүме, ярдәм итүләрме. Шуңа күрә менә чыгыш ясаучы булды бит инде. Әгәр дә авыл җирлекләрендә без конкурс аша бирә башлыйбыз икән, кая барып җитәргә дип чөнки яза белергә кирәк, отчет бирә белергә кирәк. Ул бәләкәй системалар үзгәрелә, ләкин без белеп торырга тиешбез. Бүгенге көндә бюджетның һәр сумма буенча без отчет тотабыз. Шуңа күрә аны сыйфат белән дөрес җиргә биреп, аннан без инде нәтиҗәдә күрергә тиешбез. Шуңа күрә менә былтыр 3нче ел, кемдер әйтә инде 10 ел балай гына андый вакытлар үтеп бетте. Шуңа күрә әгәр дә бу хактан да закон нигезендә, иң беренче безне саклау нигезендә, чөнки әйтәбез коррупция турында. Икенче караганда инде бюджет акчасын, аны бит налог түләп алынган акчаны сыйфат белән җиргә биргәндә, аның нәтиҗәсе дә булырга кирәк. Шуңа күрә моны уйлап бетерергә кирәк. Минемчә, әгәр дә инде түгәрәк стәрләр үткәреп, бөтен нәрсә андый карар кабул ителә икән, аның буенча эшләргә дә өйрәнергә кирәк. Менә без соңгы елларда инде үзебезнең теге регион продукт буенча дип әйтәбез инде өйрәнеп беттек. 2 триллионнан артык. Былтырда инде безнең 2 триллионда 400 миллиард булды республика нигезендә. Аннан инде республиканың һәрбер районның үзенең бюджеты чыга. Менә инде субханалла былтыр иң зур теге рекорд дип әйтәбез инде
бөртекләрне җыю буенча 5 миллион алдык булды. Кактан да бу Татарстанның 100 еллыгына зур бүләк булды. Авыл эшмәкәрләреннән икенче караганда без Татарстанның 100 еллыгы дигән будай сортында регистрировать иттек инде. Шуңа күрә инде актанышлар бу эш буенча сез бик әйбәт барасыз. 180 мең тоннадан артык уңыш җыелган. Республика күләмендә инде 8-нче урында. Шул ук вакытта без әйтәбез инде менә доходлар һәм һәрбер кеше бит күпме генә налог дисәң дә, былай дисәң дә, иң беренчесе үзенең кисәсенә күпме кергән, шуның белән карый. Хезмәт хакы дип әйтәбез. Менә хезмәт хакы нигезендә инде ул сезнең саннар республика күләменнән түбән һәм Иңгенавич дөрес әйтте, менә карагыз әле дип. Һәм хезмәт хакы дигәндә, алга бару дигәндә берничә логик җеп кебек тезелеп чыга. Менә беренче караганда мин отчет насталдым. 2000 елда сезнең районда яшәгән 32 меңдә 88 мең кеше. 20 елда ул бетә 29384. 20 ел эчендә 3000 кешедән кимегән район. 10%. Мин аңлыйм инде Шаллы, Казан, Присос кебек яшьләрне сура, белгечләрне сура, ләкин бит менә карап торабыз. Мондагы матурлык яшәү нигезендә бөтен нәрсә ансы да бар. Шуңа күрә теге хезмәт хакы иң мөһим әйберләрнең берсе. Шуңа күрә авыл хуҗалыгы, менә Энгелдә шактан да дөрес дип әйтте. Бу бит инде карагыз инде, монда шуны хезмәт хакы, монда шуны хезмәт хакы. Аңлап бетергә кирәк. Монда бүген инде теге мин уйламыйм теге серый зарплата турында бара дип. Мохтаҗлыктан бу килештер, ләкин барсы ягында карап бетергә кирәк. Шуңа менә хезмәт хакы дип әйтәбез, аннары мин карап торам. Теге аңлап булмый ЖКХ буенча 2019 елда 95% җыю булган, былтыр булган 96%. Мин бу шәмәхәтле Шаллыда эшләдем. Безнең Шаллыда ай сайын җыелу ул хезмәт хакы буенча ЖКХ түләү буенча 99% иде. Ярты миллионлык шәһәр. Уртача шәһәр белән чыга торган тоже 99%. Теге элекке булган бурычлар белән без 2-3% бирә идек әле. Анда кичкенә генә районда 96%. Аңлап булмый. Бәлки менә хезмәт хакы дигәндә аның да ни бардыр. Яшьләрне карап бетергә кирәк. Яшьләр арасында әгәр дә инде ул пенсиядә икән, 14-15 мең тулы икән апа, яки абый, балалары бармы, юкмы, анда мохтаҗ, просто монда аналитика сорай кирәк. Сезнең бит инде бу һәр вакытта да бара. 97, 95, 96. Ул дөрес түгел, бу бит развитие дигәндә менә Энгелне әйтте, суда кирәк, бысында кертергә, бысында алар бит күбесе инвестицион программа белән мондан бара. Аннары министр да күрә моны, бүтәннәр дә күрә, уйлап бетергез, бу монда ниндидер хата бар, эшләп бетерелмәгән. Әгәр дә хактан да мохтаҗ кешеләр бар икән, түли алмыйча, күп балалымы, яки ветеранны, бүтән нәрсә хактан да пенсия буенча, безнең бит теге благотворительләр бар, депутатлар арасында, җитәкчеләр арасында. Килегез дә, ана хәзер ни була тиздән безнең Корбан бәйрәме, ул вакытларда Аллаһ яныннан кабул итер. Барыгыз да ябып куйыгыз да, рәхмәт. Ул да сезгә рәхмәтле булыр. Сез дә рәхмәтле булыр. Отчетта бәләкәй генә булыр. Шуңа күрә җәмәгать карап бетергә кирәк, ям бу әйберләрне. Минем теге чыгыш ясагында зур саннар бар иде. Менә тагын әйтәсем килә, Энгелнәбеш бик матур итеп һәрберсен күрсәтте. Шуңа күрә инде һәрбер республика күләмендәге программаларда. Менә бүгенге көндә безнең президентның 50 программасы бар. Аның буенча 54 миллиард. Һәрбер район шуның өчен ярышып, үзенә алып, шушында эшли. Икенче караганда без икенче елга ничек кенә авырылмасын дип, былтыр икенче елга дигәндә 21 елга тагын 50 миллиард шушы инвестицион программалар буенча бирдек. Актаныш районы инде аларны алып, бик матур эшли. Юллар да бар, капиталь ремонтлар да бар, балалар бакчасылар да бар, мәктәпләр да бар, больницалар да бар, бүтән нәрсә бар. Шуңа күрә инде минем төп теләк шушы алган финанслар буенча бик матур гына итеп эшләргә кирәк. Аннары инде тагын әйтәсем килә, бу малый средний бизнес дибез инде. Хактан да кайбер районнарга бик авыр аны алып бару. Сез авыл хуҗалыгы районы булып барасыз, ләкин
Мында республика күләмендә 30-нчы урын инде. Менә сезнең чыгыш ясаган безнең җитәкчебез бик матур КамАЗ белән сөйләгән эшләрен күрсәтте. Шуңа күрә монда карап бетерергә кирәк. Нәрсә ягыннан кереп, бер караганда 2 промплощадка бар, 1 промплощадка, 1 парк бар. Ну, нишләптер монда җитеп җитмәй һәм инде эшмәкәрлекләргә мөмкинлек биреп, тагын да эшләргә кирәк. Без эшмәкәр дигәндә инде кайры-картта күрәбез. Тәгән инде магазин ачу буенча, кафелар ачу буенча, ләкин алар белән генә туктамый, бүтәннәр нәрсәләрне карап, аңлап бетереп, монда инде тагын алга барырга кирәк. Без менә бүгенге көндә инде ныклап әйтәбез сәламәтлек турында. Монда бер караганда бәләкәй генә алга бару бар. 19-нчы елда 32-нче урын булган. Здравоохранение буенча инде 20-нчы елда 31-нче урынга күтәрелгән. Сез бер урынга мен монда бер генә сүзне әйтәсем килер иде инде. Бу яшь балаларның үлүләре. Халыктан да бу младенческий смерть инде сезнең 11,8 промил, республикада ул күләмендә 4. Моны инде мин әле кайткачта министр белән дә сөйләшерем. Нәрсә белән бу бәйле микән? Халыктан да республика күләмендә 3 тапкыр арту. Икенче караганда инде якында гына Шалды да бар, монда да бар. Нәрсә буенча без эшләп бетерә алмыйбыз? Әниләрнең сәламәтлеге җитмәйме, туган балаларның нәрсәдер моны ныклап аңлап бетергә кирәк. И аннары инде караганда халыктан да теге прирост дигәндә бөтен нәрсәләр белән үсүләр белән халык санында демография 26-нчы урын инде ул бәләкәй генә теге безне мактамый. Тагын менә бу эшләр дигәндә халыктан да яшьләр бар, укучыларыбыз бар, спорт бар. Һәр бер нәрсә буенча без эшлибез. Җитәкчеләребез халыктан да менә бүгенге көндә Актаныш районында дигәндә менә бу сессияда инде тагын 21-нче, 22-нче, 23-нче елларны алга карап, система белән алга барырга кирәк, эшләргә кирәк. Җитәкчеләр бар, мөмкинлекләр бар. Табигать дибезме, җир дибезме, якынлык дибезме, юллар дибезме, елга дибез, бөтен нәрсә бар. Шуңа күрә инде мин иң беренче сезгә 2020 елда бергәләп шулай эшләгән өчен бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Шушы сессияда күтәрелгән сораулар, тәкъдимнәр буенча уйлап бетербез, аны язып алып, инде мөмкин булганча ярдәм итәргә тырышабыз. Мин әйттем инде президентның үзенең төп куелган шундый бурычы бар. Һәм инде 2021 елда да үзебез сәламәт булып, ана инде яңа ел үткәрдек, аңа хәтле туган көннәр булды. Хәзер инде элек сәламәтлек булыгыз дип без аны бер караганда дежурный варианты әйтәдек инде, ләкин бу пандемия сәламәт булыгыз дигәнгә төп мәгънә кертте. Халыктан да әгәр дә сәламәт, исән сау булса, эштә булыр, алга да барыбыз, бер-беребезгә кулды да кысып, рәхмәт дә әйтербез. Шуңа күрә шушы темпларны тагын да планканы өскә күтәреп, алга барып, инде 21-нче елның нәтиҗәләрен 22-нче елда үткәргән вакытта халыктан да менә без үзебезнең эшебезне күрәбез. Хөкүмәт ярдәм итә, халкыбыз тырыш дип, бер-беребезнең күзебезгә карап, шушындай нәтиҗәләр ясарга мөмкинлек булсын. Бик зур рәхмәт сезгә.